Безнең яраткан педагог оештыручыбыз Нагимова Миңнур Зәйнетдин кызы Яр Чаллы дәүләт педагогия институтын тәмамлап, инде 2 ел Олы Чакмак мәктәбенең Балачак кыңгыраулары исемендәге балалар оешмасын җитәкли, балалар белән мираска юл, галстуклы ил программаларына таянып эшли. Педагог оештыручыбызның девизы: табигый сәләтеңне даими үстереп тор. Өйрәнгәннәрне тормышта куллан. Үзең белгәннәрне башкаларга да өйрәт. Матурлыкны күрә бел, үз кулларың белән матурлык тудырырга омтылып яшә. Төгәл, чиста, пөхтә, җыйнак бул, эшеңне җиренә җиткереп башкар. Матур эшләрең белән кешеләрне, милләтеңне сөендер. Вожатыйлар, министрлар белән даими тыгыз элемтәдә бергә эшләп кенә зур нәтиҗәләргә ирешеп була. Укучылар үз идарәсенең барлык мөмкинлекләр тудырылган варислар бүлмәсе бар. Балалар КВН, брейн-рингларда бик теләп катнашалар. Безнең апа мәктәп күләмендә үткәрелә торган спортларны эчтәлекле, кызыклы итеп оештыра. Хезмәт иткәнне хөрмәт итәләр. Чыннан да, педагог оештыручыбыз безне төрле конкурс, бәйгеләрдә катнаштырып, зур җиңүләр яуладык. Актив оештыручы булганы өчен Мәгариф бүлеге, Мәктәптән тыш эшләр үзәге һәм Татарстан Республикасы безнең оешманы грамота белән бүләкләде. Аллы-гөлле чәчәкләр, яшелчәләр үсә безнең бакчада, мәктәпкә кирәк-яраклар ала саткан акчага. Татар халкының милли бәйрәмнәрен балалар белән мавыктыргыч, кызыклы итеп үткәрергә вакытын кызганмый ул. Бөек җиңүнең 65 еллыгы уңаеннан ай саен сугыш, тыл ветераннары, сугыш чоры балалары белән очрашып, канлы еллар ядкәре дигән хатирәләр җыентыгын тулыландыра. Отрядларда Афган сугышчылары белән очрашып, мәгълүматлар тупладык. Районда үткәрелгән бер генә акциядә дә читтә калмыйбыз. Игелек кыл акциясендә катнашып, 2 инвалид балага журналга подписка бүләк ителде. Экскурсияләрне максатчан итеп оештыра белә. Туган якны өйрәнү түгәрәген авторлык программасы нигезендә алып бара. Туган якка, районыбызга мәхәббәт тәрбияли. Тылсым балалар театры 2009 ел Йолдызлык фестивалендә беренче урын яулады. Театрлар конкурсында да уңышлы гына чыгыш ясады. Безнең апа мәктәптә сәйләм вокаль коллективын оештырды. 4 ел инде төрле фестиваль, конкурсларда җиңү яулаучы ансамблебезне районда белмәгән кеше юк. Безгә һәр бәйгегә костюмнар тегеп, зур сәхнәгә чыгарып эшеннән ям табып эшли ул. Бәйрәмнәр кирәк безгә дә, бәйрәмнәр кирәк сезгә дә, кирәк һәммәбезгә дә. Әйе, бәйрәмнәр кичәләрдә катнашу балаларның зур хыялы. Ул мәктәп белән янәшә, җәмәгать эшләрендә, үз эшчән сәнгать, спорт ярышларында актив катнаша. Һөнәрленең кулы алтын, булганнан бар да була ди бит халык. Әйе, кулыннан килмәгән эше юк аның. Чигүле тастымал, мендәр тышлары, алъяпкычлары район күләмендә үткәрелгән кул эшләре бәйгеләренә куела. Тегү, бәйләү аның иң яраткан шөгыле. Гаилә белән тату яшәгәндә генә бары тик зур уңышларга ирешеп була. Бәхет нидер? Уйлыйм, җавап бирәм үземә. Кадерле булып яшәүдер, бәхет бәлки сүз генә. Бәхет ул әни булудыр, газиз балаңны сөю, балаларның сиңа өзлеп, әнием, бәгырем дию. Бәхет бит ул үз эшеңне бик яратып башкару, һәр кешегә үрнәк булу, мәктәбеңә ашкыну, уйлаган һәрбер эшеңне тормышыңа ашыру. Димәк, безнең җитәкчебез үз эшеннән канәгать, бик бәхетле кеше бу дөньяда.